Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli din kardeşler, sizin itibarga Yardım Milli İslam Hayriye Fondu şenligi turunda silevşi şirattagı video jurnalımızı taqdim etemiz. İyul ayında Yardım Milli İslam Hayriye Fondunda көрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен Йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез дигән проект эшләде. Ярдәм мәчетенә һәм укыту төнәтләндерү үзәгенә 5 ел тулды. Казан Федераль университеты белән хезмәттәшлек турында килешү төзелде. Bu haqda aldagы берничә минутта. Сухрайдым, конечно, 16 жыл, но менің психологический барьер узбадым мен. Әлі ерені бітмейм, и шалмайм. То, что сухрайдым, начар. Ярдәм Милли Ислам Хайрия Фондының укыту төнәтләндерү үзәге нәкъ менә Илсәр апа кебекләрне кире тормышка кайтару. Күңелендә өмет чаткысы уяту өчен тырыша да инде. Йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез социаль проектының Россия Федерациясе президентын грантын отуы бу юнәлештәге мөмкинлекләрне тагын да арттырды. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр турында күбрәк кешегә сөйләргә, аларга игътибар җәлеп итәргә, алай гына түгел, аларга сәламәт кешеләр белән күбрәк аралашырга мөмкинлекләр зура хәзер. Әлеге курслар Россия Федерациясе президенты гранты һәм Ярдәм Милли Ислам Хайрия Фондының үз чыганаклары исәбеннән финанслана. 1 июльдән 45 кеше өчен башланып киткән киң кырлы төнәтләндерү программасы белем бирү, психология, медицина ярдәме күрсәтүне күз алдында тотуда инде. Күптән түгел генә сукырайган кешегә дә, тумыштан кояш нурларын күрүдән мәхрүм булганнар, барысы да исәпкә алынды. Бер сүз белән әйткәндә, шушы курсларны узганнан соң, күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр белем истәп, үз үзенә ышанычы артып, рухи яктан ныгып кайтып китте. Менә Брайль графикасында язарга һәм укырга өйрәтүне алсак та, рус брайлендә, гарәп брайлендә үзләштерергә мөмкинлек бар. 6 нокталы брайль язуында укырга һәм язарга өйрәнсәләр, күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр үзлектән белем ала, кызыклы мәгълүмат белән таныша, эшкә урнаша һәм мөстәкыйлрәк була. Руснака җайдырак тыйла, руснака җайдырак аракныкка урак хәзер. Чөнки анда күп тамгалар күбрәк. Правила күбрәк. И чисто языклар чыксын өчен, шуның өчен күп тамгалар куелган. Шул тамгалар бергә кирәк. Сез инде хәзер нинди хәрефләрне беләсез? Яртысына җиттегезме инде алфавитны? Алфавитның башына да өзнясын. Менә шул аларның өйрәтә торган укырга кирәк икән, тамгаларны өйрәнеп барабыз. Авырлык нәрсәдә? Авырлык шул yerdə правиларында. Onlara gerek çok kolay. Yazılışı da bilgileri olanı hatırlayıp para gerek. Şu aktiyalar çok. Olanı hatırlayıp para gerek. Her bir haftasın olanın çık kuyulgaçtın. İkinci icikler çıkayın şu an onlara gerek. Курсларга килүчеләрнең күпчелеге брайль язуын үз киләчәген кайгыртып өйрәнсә, Пермь краеннан Әнисә апа Баккасова исә үзе эшләгән сукырлар оешмасына йөрүчеләрне кайгыртып өйрәнә. Мин монда килдем, әйттеләр брайль бар дип. Мин сразу уйлап алдым, попытка не пытка. Безнең городта юк андый, ә мин эшлим группорт булып, шуңа күрә кешенең проблемаларын тоже белергә тиеш. Ныграк дип, үзем уйнар, укырга өйрәнергә тырышам. Кешеләргә миннән файдалырак булсын өчен дип. Белем алуда шикләр юк дип бит. Курсларда инде брайль язуында хайран шыма укучыларда, гарәп графикасы хәрефләрен зурайтып өйрәнүчеләрдә, компьютер нигезләрен үзләштерүчеләрдә белем ала. Курсларда белем бирү белән рәттән күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр белән психологлар эшли һәм медицина ярдәме күрсәтелә. Килеп туган проблемаларны хәл итү өчен курсантлар авыр хәлләрдән югалып калмасын өчен юристлар да үз киңәшен бирә. Курсантлар буларның файдасын бик күрә.
Şügülenler, например, bu gerekse darılarımızda da tiki yazıp birerler, ve şundu darı salıp bak, şundu darı salıp bak, eyteler, numarlarını kaldır, telefon numarlarını birerler, gerekse diler, bari kız bizge pajalısda, şemmesi de, bütün vraçlarımız ette, yuristler de ette, kaldıralar numarlarını, neste dürüst bilmeseler, neste etmeler bizge zaman gittiler. Bizge kelgeni доктор РКБ'дан кардиолог, по-моему, сам первый, не сам первый, но как это. Тоже бізге бек көп информациялар айтты, там про сердце, про давление, міне көксі өзлерді езіп қойдылар, деди дарулар керек, очень так этот, ну, аккуратно бізге объяснил все. Это тоже хорошо, на будущее бізге знать надо. После психолога, зрак так, такое слово какое-то есть. Зрак, ну, нас кедр узнаешь, зрак, что-то такое, вот, когда тебе плохо бывает, например, бывает, а без этого, ну, до всего, когда плохо, без нервничать. Она такая, бывает, дыхание, ну, это бывает, да. А обзга, врата, бывает, ну, зрак, чтобы без самовнушения, чтобы шлям на такой взгляд. А самовнушение, получается, сам себя загоняешь, как говорится. Билгеле курсларда тернәтләнү узышларны көн сайын диярлек театрларга, Казан шәһәре буйлап экскурсияларга, музейларга, паркларга баруы, табигатькә чыгуы аларның рухи халәтенә уңай тәэсир итә. Аларга ярдәм итә, алар кешеләр белән аралашалар, алар үзләренең начар һәм проблемаларын оныталар һәм көләргә, яңадан яшәргә өйрәнәләр дип уйлыйм. Алар раскрепощаются. Үзләрен иркенрәк тота башлыйлар. Үзләрен иркенрәк тоталар һәм ачылалар. Алар кешеләр белән сөйләшә башлыйлар. Һәм ялгызлык алар ялгызлыктан соң кеше белән аралашырга мин уйлыйм, аларга бик әйбәт. Күбесе бит алар үзләре генә тора, ялгыз. Алар үзләре дә сөйлиләр, мин әйтәләр иде, үзләре что бик әйбәт булды. Мин һәм бер нәрсәдән дә курыкмыйм дип әйтәләр. Аллага шөкер, бары да үзләре бер ярдәмсез чыга башлыйлар, йөри башлыйлар. Һәм аларның бик бары да яхшы. Алай гына түгел, күчмә чаралар вакытында күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр бер-берсенә терәк була. Аларга волонтерлар да булыша. Хәтта ки курсантлар ва волонтерлар арасында дустана һәм туганнарча мөнәсәбәтләр урнаша дип әйтергә мөмкин. Не, без монда бер коллектив инде, бер-беребезгә помогать итәбез, бер-беребезне сопровождать итәргә помогать итәбез. Кая барырга, каян кирергә, кайда утырырга дигән күп. Бер-беребезгә терәк, без помощь. Әзрәк күргәннәр, күрмәгәннәргә помогать итәбез. Әзрәк күргәннәргә күзле кешеләр тоже подсказывать итә, кайча направление кая барырга, кая кайтырга дигән күп. Безне бу сплачивает. Берлә ничек дип әйтәйем. Әйе, бер кулакка айланабыз, как бы. Бер кулак дигән сүзендә, как бы. Когда помогаю, чувствую, как бы, что мне приятно, им приятно. Вот. Как бы их, как бы зависит, тоже их дорога как бы зависит от меня. Это, чтобы они не споткнулись там, не упали. Как бы я их глаза помогаю, чтобы все было хорошо. Күрмәүчеләрнең театрларга, Казан шәһәре буйлап экскурсияларга, музейларга, паркларга баруы, табигатькә чыгуы
әлбәттә үзләре өчен генә файда китерми. Бәлки җәмгыятьне дә күпмедер дәрәҗәдә үзгәртергә булыша. Бу нәрсә дигән сүз соң? Сәламәт кешеләр җәмәгать урыннарында сәламәтлеккә туймаган кешеләрне күреп, дөньяның әле бу ягыда барлыгын аңлый. Кайбер вакытта чынлап та параллель дөньяда яшибез кебек. Йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез социаль проекты күрмәүчеләрнең проблемаларына игътибар итәргә һәм аларга ярдәм итәргә тәрә. Театрлар булсынмы ул, паркмы, музеймы, әллә Кабан күле янында җәяү йөрүләрме? Күрмәүчеләр сәламәт кешеләрнең ярдәменә, игътибарына бик тә мохтаҗ. Мен үзем экскурсовод буларак шушы Казанны күрсәтергә телим. Шушы курслар буенча дәвамында һәм менә бүгенге минем ничек дип әйтим миссиям автобуста килгәндә аларга театр турында сөйләдем, театрның тарихы турында сөйләдем, Галискар Камал әсәрләре турында бераз инде һәм аларның бар әзгенә булса да мәгълүматы булды. Шуннан соң бирегә килгәч, бик күп кешеләр игътибар иттеләр, әкрен генә килүче, таяк белән килүче, ак таяк белән килүчеләргә һәм кемдер ашыкты булышырга, кемдер йөгереп килеп аларның баскычтан меңенергә булышты. Һәм менә шушы ул игътибар итә кеше шушыңарга. Игътибар итә дә, димәк, безнең җәмгыятьтә, безнең янәшәбездә күрмәүчеләр бар, инвалидлар бар. Аларга нинди дә булса булышлык кирәк, бәлки бездән дип, аларның башларына кирип, менә шушындый уйлану була. Бәлки менә ул кеше уйланыр, иртәгә мин кемгә булыша алырмын дип, уларның ничек дип әйтим инде башына кирип калыр, әйме бу фикер буларак. Һәм инде икенче миссия ярдәм фондының да әлбәттә күрмәүчеләр, инвалидлар идея һәрвакыт булалар. Менә шушы реабилитация курсында булганда алар башка җирләрне күрәләр, музейларны күрәләр, спектакльләр карыйлар, театрлар, менә шушы безнең бинабызны капшап булса да карыйлар, менә 112 еллык безнең тарихы булган театрыбызның һәм инде шушы банкрот әсәрендә алар матур итеп көлеп утыралар, ял итәләр. Рәхмәт оештыручыларга әлбәттә. Спорт ярышлары, иртәнге физиоратка, икәүләшеп тандем велосипедларына утырып йөрү, массаж сеанслары төрнәкләнү узарга килүчеләрнең күңелен күтәреп калмады. Физик һәм рухи яктан сәламәтлегендә ныгытты. Күңелләр күтәрелә, һаваларда, саф һаваларда йөрибез. Потом, значит, ничек давлениелар төшә. Сагына дип әйтим инде. Ну, Настроение күтәрелә. настроение Бик рәхәтләнеп, зарядканы ясадык. Бөтенебез дә җыелдык. Рәхмәт бөтенесенә дәгән Равилгә дә бик зур рәхмәт. Бик әйбәт алып барды безнең белән физкультураны. Бу юлы җыелган курсларда беренче тапкыр тандем велосипедларына утырып йөрү кебек яңалык кертелде. Дөресен әйткәндә, ул лысында да, кичәсендә дә зур кызыксыну уятты. Инде 20-40 ел буе велосипедка утырып карамаган курсантлар мәчет янында да, яңартылган Урицкий паркында да, сәбитләрдә рәхәтләнеп йөрде. Моя мечта сбылась. Очень хорошо. Знаешь, как мечтала столько времени вообще. Күрмәүчеләр арасында велотандем спортның паралимпия төре булып санала. Әмма безнең илдә әле ул киң таралмаган. Дзюдо буенча спорт мастеры Линда Габдрашитова әлеге спортның мәгънәсен тирәнрәк күрә. Әлеге спорт төре командада эшләргә өйрәтә ди ул. Ул ничек кешене кешене кеше белән эшләргә ничек в команде работать учит, ну, чтобы берсенә довериега өйрәтә, чтобы кирәккәндә булышырга өйрәтә ул. Менә шул. Ул бик әйбәт һәм ул кирәк дип уйлыйм. Барына да авыр, бик авыр түгел ул. Аны бары да йөри, бик сөенәләр. Гүл дә сорап салар, бүген буламы велопрогулка дип. Бары да чыгалар. Бүтән апалар, абыйлар чыга. Мин карап торган идем. Алар бары да ничек канатланалар шикелле. Елмаялар, көләләр, сөенәләр бик. Плитка с продольной линией вперед. Это означает, что через 80 сантиметров будет что? Переход будет.
Җирлектә җайлашырга өйрәнү дә курсантлардан зур осталык сорый. Курслар вакытында бу күнекмәләрне тулысынча үзләштерү өчен укыту интернетләндерү үзәге янында махсус маршрут салынды. Күрмәүчеләр кыр казлары кебек көндә шунда йөрергә өйрәнде. Көндәлек караңгылыктан, урамдагы киртәләрдән курыкмаска өйрәнү өчен үз-үзеңне җиңәргә дә кирәк әле. Күзләре күргән кешеләр кояш нурларын күрүдән мәхрүм булганнарга никадәр читен булуын аңлап та бетермәскә мөмкин. Күрмәүчеләр көн саен билгесезлеккә таба юл ала. Әмма мөстәкыйль булып, үзең теләгән җиргә чыгып йөрү өчен җирлектә җайлашырга өйрәнмичә дә булмый. Никадәр авыр булса да. Бигрәк кирәк инде. Без күрмәгәннәргә бигрәк кирәк. Бата ничек теге юлларда барасын бигендә кирәк. Бик. Өйрәнергә вата ориентировка кирәк. Безгә берче кирәк. Аягыма кемдер басып йөри. Ориентировка авыррак хәле хәзергә авыррак. Чөнки аның белән хәле беренче тапкыр шөгыльләндем тормышта. Шуның өчен шөгыльләнүчәр булмады минем белән. Монда шул беренче тапкыр килгәчтен аларга ярдәм ягыннан аларга рәхмәт инде. Хәзер өйрәттеләр файда. Ну, чикитемен тактильный. Нега плиталарны карарга, ничек йөрергә, ничек остановкаларны табарга, ничек светофорларны табарга өйрәттеләр. Ашы бик әйбәт булды инде. Әгәр дә кеше белән барган очракта да кеше әйтмәсә, үзебез дип таба алабыз. Файда бик зур, файда бик зур. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен белем алу, спорт белән шөгыльләнү, психологик һәм медицина ярдәме мөһим булган кебек, йорт эшләренә өйрәнү дә тормыш өчен кирәк. Күрмәүчеләр арасында тумыштан сукыр булган һәм берәр авыру яки җәрәхәт аркасында күрми башлаган кешеләр бар. Әгәр инде беренчеләре тормыш итәргә күпмедер дәрәҗәдә өйрәнгән булса, икенчеләренә авыррак. Чөнки алар мондый тормышка хәзер түгел. Аларны эшкә өйрәтү өчен интернетләндерү курсларында йорт һәм кул эшләре дәресләре кертелде дә инде. Анда менә безне өйрәткәннәр пирог готовить. И там еще что-то такое там вот. Ну, готовить торгайында, честно говоря. Мен просто люблю узма, мне просто бросим утром, мне просто надо для того, чтобы что-то готовить, такое вот научиться. Там, как пирог, там вот такая была. Курсантлар ашарга пешерергә, ашу бүлмәсендәге җиһазларны эшләтергә өйрәнә. Кул эшләре дәресендә ясалган матур-матур әйберләр күрмәүчеләргә дәрт өсти, киләчәккә өмет уята һәм канатландыра. Бу юлы курсантлар камыр ризыклары, пироглар һәм татарның зур бәлешен салды. 39 ел буе ашу остасы булып эшләгән Рәхилә апа токмаш кисте. Барсында тәмле ризык белән сыйлады. Bütün nesnelerge öğretirler bizi. Aş pişirge öğretirler. Aş pişirir biz. Bir gün belleş pişirdik. Bir gün indi tıkmaç yasayım, например, min kiseminde tıkmaç, belleşler yasayız, iç pişmaklar yasayız, piruklar yasayız, derli načinkilardan, leysen teritimna bizim okutucumuz, ul barısında mavostvadan da, bisirlardan da yasayız, pampunçiklarda yasayız. Pilmin de yasayım, kisem de, pilmin de yasayım. Bütün nesnemizim yasayım. Bizim pişirer, bizim aşayım, bizim yasayım. Бәлешне дә дус булып күмәккәш белән салган кебек курслар тәмамланганда, алар күпмедер дәрәҗәдә туганнарга, гаилә әгъзаларына әйләнә. Күрмәүчеләр үзләре кебекләр белән аралаша, дуслар таба. Иләренә кайтып киткәч тә аралашып сөйләшеп торалар. Аларның да җәмгыятьнең тулы хукуклы вәкилләре буласы килә. Biz bir tane evde turabız karangı, irte karangı, geç karangı, ten karangı, divan, kuhnya, şunda gana yer biz yürüyalmayız bu şey. Manda kilgeç biz yaşayıp gitebiz, tanışlanabız. Bir rahmet üzerine, ben şunu rahmet genetirdim. Kişi özü aybetlene, ruhi yaktan hem fizik yaktan Onun uyları, bütün narsası özgürə, onun turmuşu özgürə. O kişi özün erkinlərək tuta başlayır, hem özün özü yarata başlayır, kişini yarata başlayır. Ярдәмите, конечно, бик зур. Икенче настроениелар була. Начар уйлар уйламыйсың, бөтенесен дә ничә спектакльләргә бардык. Ярдәм итмеш ярдәм итә инде. Вот күңелләрне күтәрә. Әйтеп бетерерлек түгел. Бик зур, конечно, рәхмәт. Алланың рәхмәте җавсын безгә. Киттекме? Бисмилlah, айда. Вот.
–19 июльдә Казанда ярдәм мәчетенә һәм бик күпләгән күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләргә канат куйган яшәү кеше биргән укыту тернәкләндерү үзәге ачылуга 5 ел тулды. Шул уңайдан үзәккә тернәкләнү узарга килгән күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр комплекс хезмәткәрләре катнашында матур гына бәйрәм чарасы узды. Узган елларга нәтиҗә ясап, киләчәккә планнар билгеләнде. 2013 елда Иссез-Җәйдә җомга көне Рамазан аеның беренче көннәрендә ачылган бу комплекс бүген армый талмый халкыбызга хезмәт итә. Гает бәйрәмнәрендә, җомга намазларында, биредә алмат шәрдә урын булмый. Россия һәм якын чит илләр җирлегендә бердән-бер саналган бу үзенчәлекле үзәк тулы бер комплексны тәшкил итә. Иң мөһиме, ул күзләре күрмәүче бик күп кешеләргә зур мөмкинлекләр тудыра. Бәйрәм көнне исә алар рәхмәтләрен, таныкларын күрсәтеп җиткезде. Хөрмәтле дуслар, менә шундый күркәм реабилитационный центр мөселманнар өчен бик зур файда. Монда бит кеше кайдан гына килми, кайдан гына илнең киләсе кайсы җиреннән. Шушы илдә хәзрәт Мәликә ханым һәм шушында монда эшләүчеләргә, тәрбияләүчеләргә, воспитательләргә, реабилитантларга бик зур рәхмәт. Шунда килеп укып чыгыйсыз, Аллага шөкер. Иманга керәсез, шатланып, иләрегезгә кайтып китәсез белем алып. Сәлам хакларына юлым, шушы җырым бүләгем. Исән-имин яшәришче минем кадерләрем. Казан Федераль университеты белән Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының укыту тернәкләндерү үзәге арасында хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Әлеге килешү нигезендә физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен төрле өлкәләрдә лицензион белем бирү программаларын булдыру, белем арттыру курсларын оештыруны күз алдында тотыла. Динебездә балалар тудырып, аларга тәрбия бирү саваплы эшләрдән санала. Сөекле пәйгамбәрбез, балаларыгызга кадер-хөрмәт күрсәтегез. Аларны асыл кешеләр итеп тәрбияләгез дип әйткән. Динебез мөселман балаларына гаять олы ихтирам ва дәрәҗә бирә. Гаиләнең дәвамы балалар. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям һичбер ата баласына затлы әдәп һәм тәрбиядән башка файдалырак нәрсә бирә алмас дип әйткән. Кешедә булырга тиешле иң зур байлык тәрбия һәм әхлак гүзәллеге. Әти-әниләр менә шул хакыйкатьне аңлап, балаларын ел ае дәвамында Ярдәм мәчетендә ир балалар өчен оештырылган рухи сәламәтләндерү курсларына җибәрде дә инде. Курсларның җитәкчелеге төп игътибарны изге Коръәнне ятлауга бирде. Остазлар Коръән хафизлар, Коръән өйрәтүдән тыш малайларга әдәп-әхлакны, ислам нигезләрен, Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормыш юлын өйрәтте. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен әзерләнгән чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда сезне традицион имам сүзе сәхифәсе көтә. Без сезнең белән саубуллашабыз. Һәм Аллаһ Тәгалә эшләгән эшләребездән разый булсын, әҗрен бирсен дибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мөмин мусламан кардәшләребез, һәммәбезгә дә Аллаһ Субханаһу Тәгаләнең рәхмәте, сәламәтлеге һәм улуг сәламе булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөмин мусламан кардәшләребез, бер мисал китерик әле сезнең белән. Шушы мисалдан асыл үгет насихатны табыйк. Бер патша булган. Шушы патша бөтен халыкны үз кырыена чакырган дип күз алыйк. Һәм бер кырны күрсәтеп әйтә икән: "Менә җәмәгать, бүген сезгә иркенлек бирелде. Ни теләсәгез шуны җыегыз" дигәч, бөтен кеше чапкан. Кемдер машина ала ди, кемдер хак ала, кемдер фатирлар ала, кемдер башкасын ала. Ә бер кеше шушы патша янында китмичә тик тора икән. Шуннан соң бөтен кеше кабаттан барып тагын әйбер җыяды, янәдән шушы кеше патша янында тора. Шуннан соң патша үткәли башлаган. "Бар әйдә, бүген бит игелек бирелде, ни теләсәң шуны ал. Ник бында бер урында торасың" дигәч, бу кеше әйтә ди: "Эй патша, син бит әйттең бүген иреклек, ни теләсәк шуны сайлый алабыз. Ә мин менә сине сайлыйм, чөнки бар биргән әйбер бүген бит синеке. Ә мин менә сине сайлыйм" дип хәбәр кайтарган. Җәмәгатул муслимин, бер үгет насихатны аңлыйк.
Безнең патшабыз, улуг Раббыбыз түгелме? Без аңа ымтылабыз икән, аның рәхмәтенә ашыганбыз икән, шул вакытта безнең бәрәкәтебез дә, малыбыз да, мөлкәтебез дә, иң элек ике дөньяның бәрәкәте, нигъмәте булачак түгелме? Шушы бәрәкәттән беребез дә мәхрүм калмыйк. Раббыбыз Субхану тагала безнең рәхмәтендә барыбызда булуны Раббыбыз насыйп ва мәсәрәлек күрсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.